Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, газиз милләттәшләр. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне теләп калабыз. Бүген 28 гыйнвар. Гаҗәеп нәрсә, еллар узган сайын тарихның яңа битләре, шул тарихта якты йолдыз булып калынган шәхесләребезнең тормыш сәхифәләре яңа яктан ачыла бара. Халык күңеленә, әдәбият мәйданына үзенең кабатланмас, новатор шигырьләре белән килеп кергән. Керүгә үк әдәби тәнкыйть үзәгендә булган улы талант иясе Хади Такташның шәхесе, иҗаты әле дә булса әдәбият белгечләре, галимнәр тарафыннан өйрәнелә. Быел Хади Такташның тууына 120 ел. Такташ турында моңарчы берәү дә белмәгән фактлар турында студиябыз кунагы, филология фәннәре кандидаты, доцент, тәнкыйтьче Миләүшә Хабетдинова сөйләр. Миләүшә ханым, исәнмесез? Хәерле матур көннәр сезгә. Исәнмесез. Күрәм, сез безгә бүген бик зур кыйммәткә ия материаллар алып килгәнсез. Шулай да Такташ турында сөйләшүебезне менә шушы яңа затлы китаптан башлыйк әле. Белүемчә, ул әле күптән түгел генә нәшер ителде һәм инде шәхесләребез дигән серия астында чыкты. Шулай бит? Әйе, бу китап җыен фондында чыкты һәм аның төп җыючы һәм редакторы Лена Апагайнанова. Нәрсә белән бу китап кызыклы бүгенге укучыларга? Әйе, бу китапка кертелде Такташ турында хатирәләр, Такташның әсәрләре, хотлары. Алар 80-нче, 90-нчы елларда басылып чыкканнары да бар. Ләкин без тырыштык бу китапка әле фәнни оборотка кермәгән материалларны да кертергә. Мәсәлән, мин китапның йөзек кашын дип уйлыйм, монда Нақый Сәнбәтнең хатирәләре. Такташ Мәскәүдә. Бу материал мираста басылып чыккан иде, әмма ләкин киң укучы аны күрмәде. Нәрсә белән бу материал кызыклы? Радив Гаташның Такташ турында шигырен без укысак, ул уфтанып яза. Такташның тавышын да без ишетә алмыйбыз. Магнитофон тасмаларга язылып калмаган. Нақый Сәнбәтнең хатирәләре нәрсә белән үзенчәлекле? Ул безгә тере Такташны бүләк иткән. Аның фикер йөртүен, аның карашларын, аның үзен тотуын, ничек шигырь язуын син кино караган кебек бу хатирәләрне укыйсың. Һәм тагы нәрсә белән бу хатирәләр үзенчәлекле? Без Совет чорында Такташ турында хатирәләрне, китапларны укыганда күз алдыбызга шундый романтикны күрәдек, әзрәк тормышка сыя алмаган кешене. Әмма ләкин бунтар дип атыйлар бит. Аны гысьянчы бунтар дип әйтәләр. Һәм ул мондый гади тормышка еләнмәгән дип инде бу турыда гел язып барадырылар безнең хатирәләрдә. Менә без Нақый Сәнбәтнең хатирәләрен укысак, ул Такташны Мәскәүдә күргән. Монда бик кызык, бигрәк тә тормышка сыя торган кешене ике аяклап да менә шундый үзен бик уверенно тота торган кешене яза һәм ул шакката гади эшләрне дә башкара ала икән, ул шигырьләр дә яза ала икән, ул дөнья әдәбияты турында фикер йөртә ала икән дип ул сокланып Такташка карап беренче тапыр күрешү. Һәм бу хатирәләр нәрсә белән кызыклы? Безгә алар ошалар Такташның мировоззрениесен, фикер йөртүен. Ни өчен алар Мәскәүнең институтына керә алмаганнар? Бөтенесе бит шунда укырга киткәннәр. Шәрык дөньясыннан бөтен язучылар теләгәннәр иде ул институтта укытырга. Ләкин Нақый Сәнбәт һәм Хади Такташ коммунистик партияга кермәгәч, аларга студенческий билет кулларына тоттырмаганнар. Шуның өчен Такташ Казанга кайтып киткән, Нақый Сәнбәт Уфага. Менә мондый тарихлар ачыла, менә бу чыганакларны без укысак. Тагы бер чыганак. Такташ 30-нчы елда нинди булган? Бик күп мифлар туа. Һәм менә җидегән эше мәсьәләсе, һәм менә Нақый Сәнбәтнең архивында мин тактым 2 битлек хатирә. Нақый Сәнбәт төрмәдән чыккач, җидегән эше белән беренче булган кеше янда кунакта Такташ булган. Һәм бу хатирәне без монда бастырып чыгардык. Тагы бер кызык материалга мин басым ясадым. Миләүшә ханым, шунда искәртеп әйтергә кирәк, сез бит әле әдәбият галиме, әдәбият белгече буларак бит инде Нақый Сәнбәтнең иҗатын, аның шәхесен өйрәнәсез. Димәк, инде сезгә бу Такташны аңларга да ярдәм иткәндер. Ярдәм иткән әйе. Нақый Сәнбәтнең архивында сакланган хат
Тоқташның туғаның, Низам абайның, һәм ул яза ничек Тоқташ шагыйрь буларак туган турында. Бу инде Пишле мәдрәсәсендә нинди укытучы аркасында татар халкы Токташлы булды. Менә укытучының әһәмияте очраган бу укытучы Токташның менә мәдрәсә чорында һәм шигырьләр яздыртырга үндәгән бу баланы. Һәм без бүген гырурланабыз, безнең Токташ бар. Менә мондый да хәтирә бар. Андары тагы бер кызыклы әйбер скрипка елый дигән әсәр безгә кайтты. Лена Пагайнанова үзенең хезмәтләрендә бу әсәр турында язган иде. Ләкин ул басылмаган, инде Казан утварында хәзер басылды һәм бу китапка инде югалган әсәрләре дә кирде. Дип мин укучыга бу китап бик кызыклы булыр. Андары монда бик бой фото сүрәтләр. Һәм менә без инде монда посмертный фотографияны күрәбез. Токташны озату Совет чорында ул басылмаган иде. Һәм менә Лена апа аны саклаган. Һәм бу китапта ул хәзер архивлардан алынып басылып чыкты. Һәм шуның өчен мин инде Токташның юбилеена бу иң затлы бүләк дип моны җыен фонды ясады. Һәм редколлегия рәхмәт әйтергә кирәк, Лена Пагайнанова рәхмәт әйтергә кирәк һәм авторларга, кем рөхсәт бирде үзләренең хезмәтләрен бастырып чыгарга бу сборникта. Инде барлык менә бу хатирәләрне, истәлекләрне берләштерсәк, нинди булган ул Токташ? Сезнең фикерегез? Минемчә, Токташ ул киләчәк язучысы. Менә бу бик кызыклы феномен. Ул инде тугач та киләчәктә яшәгән. Үз чорына сыймыйча, алга карап, һәм менә белгечләр әйтәләр, менә ул Тукайга каршы чыккан шәхес дип. Ләкин менә мин Накый Сәмбәтнең хатирәләрен укыгач, тагы материалларны карап чыккач, Токташның яңадан иҗади программасын укыгач, менә бу идеологик әйберләрне алып атып, үземә яңадан шундый фикергә килдем мин. Юк, ул Токташ ул Тукай шәкерте булган. Алар икесе дә безнең яңа чор әдәбиятын төзегән кешеләр һәм шәхесләр. Һәм татар халкын яңа дөньяга адым ясарга юл күрсәткән шәхесләр. Һәм аларның безнең тел мәсьәләсенә дә яңа менә ачышлар белән кергән шәхесләр дип мин әйтәсем килә. Яңа жанрлар, яңа шигъриятның ритмларын керткән. Менә бу симфонизм, Нил Юзеев аның турында яза, күп тавышлылык шигырьгә керде, урам тавышы керде. Иң кыйммәте гади халык тавышы керде шигърияткә. Һәм безнең шигырь бөтен халыкка бүләк ителгән шигырь булып чыкты ул. Һәм монда инде һәр буын нинди генә аның артында мәдрәсәме, институтмы булмасын, һәр кеше үз белеменә таянып үзенең дөньясын ача. Чөнки мин әйтәм, Токташның шигырьләре ул айсберг кебек. Кем нәрсә күрә бу шигырьдә, бу инде аның үзенең белеменнән тора. Ләкин ул милли шагыйрь. Бер кешене дә кабатламый торган. Шуның өчен менә бу Есенин, Маяковский белән чагыштырулар алар корректны түгел дип мин әйтәсем килә. Чөнки Токташ ул дөнья әдәбиятында Токташ буларак, феномен буларак кергән шагыйрь дип мин аны шулай бәйлим. Андан соң бит әле менә Токташның иҗади мирасы ул инде өйрәнелеп беткән дә кебек. Ләкин менә бер төркем әдәбият галимнәре аны текстологик фәннән күзлектән караганда, юк, әле ул өйрәнелмәгән дип аңлата. Килешәсезме бу фикер белән? Әйе, чөнки шагыйрь ул бер чорга гына сыймый һәм бер фән белгеченә генә сыйып бетә алмый, аның белеменә генә. Әле киләчәк буын галимнәре Токташ дөньясында бик күп ачышлар ясарлар дип мин ышанам. Һәм әле дә бу эш бара. Әйе, 3 томлык яңадан басылып чыкты. Башта бит Нил Юзеев әзерләгән иде. Хәзер инде Лена Гайнанова, Марсель абый Ахмедянов белән әзерләде. Ләкин мин сезгә бер мисал гына китерәм. Уйламаганда менә җыен фонды белән эшләгәндә мин шундый ачышка тап булдык. Без менә Токташны өйрәнгән белгечләр беренче диссертация Мамин язган дип яшидирек. Шуңа китапларга кергән. Ул сугышта һәлак булган 41 ел белән без билгелибез диссертациялар басылып чыкканын. Әмма ләкин Накый Сәмбәтнең архивында чыкты шундый исем Зыя Искуш.
Һәм ике җөмлә белән генә Накый Сәмбәт аңлата, нәрсә белән шөгыльләнгән бу аспирант Галимҗан Нигъмати шәкерте. Бу миңа бигрәк тә кызык булды, чөнки мин бит Галимҗан Нигъмати кафедрасында эшлим. Ул төзегән кафедра әгъзасы дип үземне хис итәм мин. Йолдыз апа Галимҗанова, Йолдыз Галимҗановна Нигъматуллинаның хезмәтләрендә тәрбияләнгән шәхес мин. Шок катып мин эзләнә башладым. Зуфар абыйга шалтыратып Рамиевка, инде безнең иң күренекле текстолог, һәм ул миңа юл күрсәтте мирасханәдә бар архивы дип. Ләкин пандемия аркасында озак мин анда эләгә алмадым. Эләккәч мин шок каттым. Зыя Искуш безнең яшь галим 32 елда безнең татар әдәбияты кафедрасында аспирантурага кергән, 34 елда инде диссертация язып уланы тәмамлаган. Ләкин без бу диссертация турында белмәдек. Бер җирдә язылмаган. Нәрсә өчен дип мин үземә сорау куйдым. А диссертацияның әһәмияте нәрсәдә? Менә безнең күбесенчә Токташ турында язган галимнәр, алар проблематик, идейный образлар дөньясын гына анализлап чыгалар. Ике белгечне мин бәйләп китәм, менә Курбатов һәм Нил Юзеев Токташ шигъриятының төзелешен өйрәнгән галимнәр Нил Юзеев. А минем шок катып укыдым хезмәтен Зыя Искушның. Зыя Искуш бу эшне инде 32-34 елда төгәлләгән. Һәм мин инде менә Зыя Искушның әле беренче менә хезмәтен Накый Сәмбәт архивында сакланган Бабич турында басып чыкты. Һәм портретын инде Мәдәни җомгада бастырып чыгардым. Менә ул үзенең укытучысы белән Зыя Искуш. Һәм башкорт галиме Гөлчәчәк Саламатова белән без бергәләшеп, ике менә галим шундый ачышларга тап булдык. Зыя Искуш 34 елда Америкада ярты ел стажировкада булган. Менә күз алдыгызга китергез татар әдәбиятының тарихы. Безнең яшь кына аспирант ярты елга бара Америкага стажировкага. Ул укыткан татар әдәбиятын немец гарнизонында Казанда. Һәм радиода сездә 20 тапшыру ясаган әдәбият турында. Һәм әле генә төзелгән язучылар союзында тәнкыйть бүлеген җитәкләгән кеше. Шок катыргыч материал. Ни өчен ул безнең әдәбият тарихыннан югалган дип без сорау куйсак, менә бу Америкада булган стажировка безгә җавап бирә. Бишара бу белгеч 26 яшьтә вафат була инфекционный клиникада. Сәбәбе әле дә билгесез. Нинди сәбәптән? Без инде күз алдыбызга китерәбез. Ул инде репрессиялар башлану еллары. Безнең милли зыялылар кем стажировкада булган, мәсәлән, шул Нигъмат Хаким Индиядә булып кайткан өчен юк иткәннәр, һәм без инде шундый нәтиҗәгә килдек. Гөлчәчәк Саламатова менә бу Америкада бу сәбәпле безнең Зыя Искушны юк иткәннәр. А менә Галимҗан Нигъматиның хатыны хатирәләренә таянып, Йолдыз апа миңа әйтте, иң сәләтле аспиранты Галимҗан Нигъматиның Зыя Искуш булган һәм иң сәләтле аспирантына Галимҗан Нигъмати Токташ турында, Токташ үлгәч диссертация язарга бүләк иткән. Һәм менә бу тарихны мин тагын ныгытасым килә. Токташ гел кунакка җөргән Галимҗан Нигъматигә. Аның бүлмәсендә фикус булган, шул фикус янында утырып гел шигырьләр язып, бу шигырьләр турында Галимҗан Нигъмати белән сөйләшеп утырганлыгы турында миңа Йолдыз апа сөйләде. Галимҗан Нигъматиның кызы. Һәм без юбилейны бит инде без бер көндә әзерләмибез. Шуның өчен бу эшчәнлекне без күптән башладык. Башта без Галимҗан Нигъматиның иҗатын барлап, Йолдыз апа белән бергәләп Таһир абый Гыйләҗев ярдәм итте. Без чыгардык Галимҗан Нигъматиның хезмәтләрен. Монда бик саулы хезмәт Хади Токташка багышланган бар. Һәм шуны әзерләгәндә Йолдыз апа уйлады да һәм әйтте: "Миләүшә, мин сиңа бик зур бүләк итәсем килә. Безнең гаиләдә Токташ бүләк иткән Галимҗан Нигъматигә портрет сакланган. Һәм бу портрет сезнең гаиләгә кайтырга тиеш. Менә мин бу портретны беренче тапыр инде халыкка күрсәтәм. Эксклюзив фото. Бу үз кулы белән, надпись белән инде монда үз кулы белән язган Галимҗан Нигъматигә Токташ тарафыннан бүләк иткән портрет. Менә бит. Искиткеч, Миләүшә ханым, бик зур рәхмәт сезгә шундый бай эчтәлекле әңгәмә өчен. Чынлап та инде бу безнең Хади Токташның якты истәлегенә багышланды. Тагы бер генә мин сезнең вакытыгызны алам. Язучылар бүләк иттеләр юбилейга Токташка китап. Бу инде менә Ринат Маннан
язган бик кызык поэма Токташ исемле. Безнең алдыбызда яңа биографик миф топ булды. Ул поэма чыкты рус һәм татар телендә, һәм укучылар бу поэманы укысалар, ишетерләр Токташның тавышында, 21 гасыр шагыйрьләрнең дә тавышын һәм Токташ дөньясын тагы да бер яңадан ачырлар дип мин шанам. Зур рәхмәт, чынлап та инде без Токташ чорына менә сәяхәт итеп кайттык. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Татарстан китап нәшрияты Сергей Есенинның сойланма әсәрләрен безнең ана телендә, татар телендә бастырып чыгарды. Бу бик тә безнең өчен әйтергә кирәк кадерле китап. Кем әйтмешли, Сергей Есенин үзе күрсә дә моңа бик нык шатланып куаныр иде. Һәм шунысы аның бик безгә кадерле. Биредә аның байтак тәрҗемә әсәрләре дөнья күрде, басылды. Анда әйтик, аның тәрҗемәчеләрен инде телгә алсак, биредә Хәсән Туфаннан башлап Зөлфәт, Ринат Харис, Гәрәй Рәхим, Нәр Рәкәй Зәйдуллалар белән бер рәттән монда әле әдәбиятта инде исемнәре танылып килгән, шын әдәбиятның дәвамчылары булган яшьләр, менә Әүзәл Мөхәммәтшин, Гөлүсә Батталова, Лилия Гыйбадуллина, Рифат Салах, аннан килеп Фәнил Гилаҗев, менә аның әсәрләрен тәрҗемә иттеләр. Әлбәттә, Есенин беренче карашка ул гади генә тоелса да, ләкин тәрҗемәчеләрнең әйтүенә караганда да ул бик тә катлаулы шагыйрь, аның образлар системасына төшенү өчен шактый территориягә, шактый туз ашыга туры килде дип әйттеләр. Шуннан да ул бик зур талант иясе Есенин, һәм аның әлеге әсәрләрен бары да безнең тәрҗемәчеләребез җиренә җиткереп эшләп чыкты шикелле. Миңа шулай тоелды укыгач, бик табигый Есенин яңгырый татарча да. Менә аннан соң минем искәртәсем килә бер-берне. Биредә аның ике поэмасы уйналган. Аның берсен безнең инде халык шагыйре Анна Снегина халык шагыйре тәрҗемә итте, Гәрәй Рәхим тәрҗемә итте. Менә аның әле моңарчы бер кашан да тәрҗемә ителмәгән тагын бер поэмасы бар. Бәлки ул аның инде иң билгеле һәм бәлки иң күренекле Есенинне аерата, аның иҗатын, аның талантын, аның күңелен аерата ачкан Кара кеше дигән поэма. Черный человек. Менә шуны тәрҗемә иткән безнең яшь шагыйребез Фәнил Гилаҗев. Мин дөресен әйткәндә аның тәрҗемәсен сокланып укыдым. Есенинның менә бөтен нечкәлекләрен, бөтен образлар системасын ул безнең татар телендә, ана телендә тиешенчә дәрәҗәдә бирә алган, тасвирлый алган. 2021 елның 28 гыйнвары һәр барчабызның тормыш китабында матур вакыйгалар белән истә калсын. Бүгенгә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезгә хәерле көн теләп саубуллашабыз.